комнатной температуры. Шуннан 2 йумурка, любое, отборный, 1С, любое. 2 йумурка, һәм 150 грамм шикер. Шикер кума. 150 грамм. Ну, аз генә 10 грамм. Ничего страшного, утып китте. Һәм моны без до однородного состояния миксер белән болгатабыз. Ручной миксер. Простой. До однородного состояния болгатабыз. Мин әйтергән, мин духовканы кабызып куйдым на разогрев. 150 градусов на 60 минут, 150 градусов на разогрев. Ну, жылына берсен. Biz кушабыз 150 грамм он. Можно әзерләп куярга, можно шулай, если удобно, бер савытка гына җибәрәм. 150 грамм он. Һәм 5 грамм он өстенә 5 грамм разрыхлитель. Или 1 чайная ложка блау. 5 грамм разрыхлитель. Или же, если нет весов, 1 чайная ложка. Шуннан әкрен генә менә разрыхлитель белән онны бутайым. Ну, смешиваю. Можно заранее он белән разрыхлительно болгатып куярга. И потом шушы массаны болай болгатам инде бергә. А самая фишка это менә бу плотный гына масса бит инде. Хәзер шушы массага фишка, лайфхак. Sütünü kaynatып салабыз. Кайнаган süt салабыз. Бирдә булмай. Камырга сез. Тихан болгатабыз. Кайнар sütünü өстәргә куркмаска кирәк. Сез беш пешерәсез на рецептны. Әйе. Например, если иртән торырга бер нәрсә дә юк икән, балаларны чәй эчәргә кирәк икән, 1 сәгать алдан торам да, шулай тизләп болгатам да. Сезнең ничә бала? 3 бала. Мәктәп укучыларымы? Икесе мәктәптә укый, берсе детсадта. Һәм тизләп пешереп алам, ул тиз пешә. Чәй эчәргә менә дигән бер шулай бит. Әйе. Үзем пешергән любой ризык иң тәмлесе. Булды. Менә шундый однородное тесто, мягкое. Слегка менә кабарырга итеп тора, уже разрыхлитель белән сөт реакцияга керде и менә күренеп тора инде бит. Пышный, да бит? Күрәсез. Без бит, если сез бөтен нәрсәдә әйбәт килеп чыксын дисәгез, йомырка, сливочное масло комнатной температуры алырга тырышыгыз. Холодильниктан түгел. Салкынны кулланырга кирәк. Салкынны кулланмаска, җылыны. Хәзер без менә мондый формаларны шушындый савытка түзәбез. Мин инде теге подготовила все. Шушы форма белән можно просто выпекать. Теге нитергә инде духовкага куеп листына инде. Булгач инде безнең монда ячейкалар, без инде шундый ячейкалар пешерәбез. Мешки кондитерские. Бер любой удобный посудага куябыз да, шулай итеп. Һәм шушыңа бөтен камырны бушатабыз. Эй, мин күрмим. Кашык белән сал. Бу инде бу тестаны любойыгыз кабатлай ала, любойыгыз пешерелә, тәмле итеп яңа ел тавыннарына әзерләгез. Хәзер менә шушы кондитерский мешоктан аккуратно гына агызып чыгабыз. Ул кондитерский мешоктан нык җайлы ага. Кашык белән әз генә теге монда агып төшергә может инде. Кашык белән кисәм башын. Һәм әкрен генә распределяю. Тулы кирәк түгел, чөнки кабара камыр. Камыр кабара яртысы.
Bir жерге de оқмай жайлы. Қойнап келіш ошол тәмлеме суытып ашарға керек ме? Суытып ашарға керек, холодильниктен алып. Суып келіш тәмірек бар. А bu keksiklarini endi bolalar yoratib oshaylar, qo'ynar kelishdi, suv kelishdi. Mine? Матурдан айтып, Hozir duxovkaga qo'yamiz 30 minutga. Buni oldin жылыттық. Duxovkani oldin жылыттық, ham duxovkaga 30 minutga qo'yamiz. Крем чиз на сливках. Творожный сыр 500 грамм. Сахарная пудра 120 грамм. İkisini birге до однородного состояния bo'lg'atamiz boshqa. Istaymiz sливки 33%, 120 грамм. 120 грамм сливки 33%. Istaymiz. Ham взбиваем 1-2 минут. Газовый кондитерский мешокка салдык насадканы, кисти кезгене бошын. Ham крем салабыз лопаткадан. Нык кабарып торган түбәләрен кисеп алабыз. Ну, чтобы крем дөрес утырсын инде. Кремны насаживать баштан уртага салабыз и крутим. Матур була. Bu молдтар сердечки, молды. Мында шоколадны растапливать да и салып куябыз. Холодильникта суытабыз да алабыз. Сіз гадәти шоколадны мында урнаштырдыгызмы? Әллә масса? Меники инде профессиональный шоколад. Гизибиз, шоколад куябыз можно. Можно, например, минем меренгалар бар. Яңа ел табыннан менә дигән ризык була бу. Матур, бизәлгән. Можно вот такие кондитерские магазины сатылар. Дедушка Мороз. Ёлочкаларны куйырган. Кыш бабай. Чыршы да бар әле сездә. Без хәзер посыпкалар сибәбез. Бу воздушный рис, алар йомшак, тәмле. Просто оформляйте матур итеп. Кто как хочет.